аны ирек җырчысы диләр. Кичә Биккыл мәдәният йортында якташыбыз, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, публицист Ирек Диндаровның тууының 60 еллыгына багышланган искә алу кичәсе булды. Якты дөньяда 46 ел гына яшәп калса да, әдәбият һәм матбугат сөючеләр өчен аның исеме яхшы таныш. Очрашу Биккыл мәдәният сараенда урнашкан Якташлар музеенда Ирек Диндаровның иҗаты белән танышудан башланды. Биредә аңа багышланган истәлекләр байтак, язучының китаплары, шәхси әйберләре һәм кулъязмалары урын алган. Менә хәзер генә Ирекнең кулъязма китабын күрдек. Менә шуннан да ул шушы китапларның аның берничә иде, бала чакта. Кайсы менә блокнот кебегрәк кичкенә генә, кайсы менә шундый китап дәфтәргә, мәктәп дәфтәренә эшләгән. Берничәсе. Кызганча каршы аның кайсылары менә бездә яңгыл булганнан соң иде янып китте. Менә инде каян алды дигәндә андый сәләтне, андый талант инде килә торгандыр тумыштан. Инде булай тартылу, әдәбиятта тартылу безнең әтиебезнең кайчандыр редактор булган кеше, матбугат кешесе. Кайчандыр Дуслык газетасында тәүге каләмен тибрәтә башлаган Биккыл егетенә беренче танылуны Төркиягә сәяхәт китабы китерә. Үзе Төркиягә барып кайткач яза ул аны. Оннан балалар өчен иҗат ителгән әбләй хикмәтләре дөнья күрә. Гомумән аның иҗаты төрле буын кешеләренә якын. Кыска гына 46 ел эчендә 3 китабы, 2 дистәдән артык мәкаләләре һәм хикәяләре басылган. Авылдашыбыз Ирек Диндаров белән без бик горурланабыз һәм мәктәптә һәр ел авылда мәктәп эшләгән вакытта һәр елда 5 сентябрь көнне аны искә алу кичәсе итеп үткәрә идек. Инде мәктәп кыскартылса да, без барыбер дә менә хәзер балаларыбыз укый торган Фума урта мәктәбендә дә шул традицияне дәвам итәбез. Матур гына күргәзмәләр оештырдык, рәсемнәр бәйгесе оештырдык. Укучылар Ирек абыйга китабын укыганнан соң инде үзләренең фикерләрен язып, ул фикерләрне музейга тапшырдык. Ирек Диндаровның исеме Чаллы төбәгендә яшәүчеләр өчен аеруча якын. 80нче еллар ахырында нәкъ менә ул шәһәрдә Татар радиосын оештыра һәм 5 ел буе тапшыруларның баш мөхәррире булып эшли. Халык аны әле дә Диндаров радиосы дип атый. Ирек Диндаров белән инде 80нче еллардан Чаллыда һәм инде аның белән шактый еллар бергә журналистикада һәм әдәбиятта эшләргә, фикерләр алышырга, каләмдәш булып яшәргә туры килде. Ирек бик талантлы шәхес иде һәм үз-үзенә бик таләпчән. Мәсәлән, аның без бүгенге көндә әсәрләрен укыганда Мингел уфтанып әйтәм инде, ул күбрәк тә яза алган булыр иде, әгәр дә үзенә менә шундый таләпчәнлеге булмаса. Ул һәр җөмләсен, һәр сүзен кат-кат уйлап, 1000 кат иләгә аша илеп яза торган иде. Мин аның иҗаты аша аны күбрәк беләм дип әйтер идем. Чөнки мин аның архивын алып, Гөлсинәдән сеңлесеннән архивын өйрәнгән кеше һәм инде аның иҗаты шулкадәр тирән, аның радио язмалары барысы да сакланган. Бүгенге көндә радиосы да Ирек Диндаров радиосы дип йөртәбез, радио аппаратурасы да аның рухи мирас үзәгендә саклана. Һәм инде ул безнең арада бүгенге көндә дә бүген дә ул яшәр һәм яшәячәк. Мәңге гүзәл, мәңге якын туган авыл дип, туган җиренә мәдхия укыган Ирек Диндаров авылдашлары күңеленә матур әсәрләр иҗат иткән язучы, намуслы һәм талантлы кеше буларак кирип калды. Без Ирек Диндаров белән 10 ел бергә укыдык. Беренче класста, беренче партада Ирек, мин Әхмәт, мин аларның уртасында утыра идем. Ирекне мин хәтерлим, бала чагыннан әдәпле, тыйнак, ничектер менә дусчан кеше иде. Кечкенә чагында мин шигырь язганнан хәтерләп әйтә алмыйм сезгә, конечно. Но аның әдәбиятны яратканы, историяны яратканын сөйләп бирәләм. Әдәбиятта ул шигырьләрне сөйләгәндә интонация белән яхшы иттереп, матур иттереп чыгып сөйли иде. Гел бишләр билгеләрен алып керә иде. Кичәдә кем генә чыгыш ясамасын, һәр кайсы язучының милләтпәрвәр, азатлык өчен көрәшче булуын әйтеп үтте. Исеме онытылмаган кеше иң бәхетле кеше диләр. Ирек җырчысы Ирек Диндаров та шундыйлардан.